Дөресен әйткәндә, Татарстанның гына түгел, бөтен дөнья, бөтен Россия татарларының да президенты булган Рөстәм Нургалиев Миңнехановның менә шундый чыгышын без көткән идек. Кирәк иде ул. Нәкъ менә вакытында чыкты дип әйтер идем мин. Аның менә шушы чыгышын мин әйтер идем, бер зур гаиләне зур өстәл артына җыеп утырып, үзенең балалары, туганнары белән бергә җыйган әтигә ошаттым мин. Чынлап та, монда борчылу да сизелә, киләчәк турында уйланулар да сизелә. Шуңа күрә менә гаиләдә бер стәл артында гына үзенең якыннарына гына әйтә торган сүзләр әйтелгән әлеге мөрәҗәгатьтә. Менә шушыны укып чыкканда мин шулар турында да уйладым. Әлбәттә, бу мөрәҗәгать инде Татарстан халкына гына түгел, Россиядә гына түгел, хәтта бөтен дөньяда сибелеп яшәүче татарларга да мөрәҗәгать рәвешендә, аларга программа рәвешендә дә язылган дип әйтер идем мин. Чөнки без инде менә дистә еллар буе капчыклап, учлап таратылган рухи байлыгыбызны без бүген бөртекләп, тамчылап җыя башладык. Менә шушы мөрәҗәгатьне укыганда менә шуларга да игътибар иттем мин. Һәм ул әйтергә кирәк, Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов әлеге чыгышында бөтен дөнья татар конгрессының эшчәнлегенә дә зур бәя бирә. Һәм бу чынлап та шулай. Иң беренчеләрдән булып Россия Федерациясендә башка халыклардан алдарак булып оешкан бөтен дөнья татар конгрессы 30 елга якын вакыт эчендә бик күп эшләр башкарды. Татарны милләт бурарлак берләштерү, телебезне, мәдәниятебезне саклап калу буенча да зур эшләр башкарды. Менә шуңа күрә дә президент әлеге оешманың эшчәнлегенә зур бәя бирә. Һәм әйтергә кирәк, шушы чыгышта президентыбызның татар халык авыз иҗатын, шулай ук язучыларыбызның иҗатын белүдә күренеп тора. Ул берничә мәртәбә үзенең чыгышында татар халык әйтемнәрен китерә. Мисал өчен, бер яхшы эш 1000 яхшы сүздән яхшырак. Шулай ук татарга тылмач кирәкми кебек шундый гыйбрәтле сүзләрне әйтә. Һәм шулай ук бер хадисне дә җиткерә ул. Хадистә бер генә ата да үзенең баласына яхшы тәрбиядән дә кыйммәтлерәк бүләк бирә алмый ди. Менә хадисләрне искә төшереп, безгә ул дөньяви кешеләргә генә түгел, дини кешеләргә дә менә шушы хакта уйланырга чакыра һәрберебезне дә. Үзенең чыгышын дәвам итеп, ул милләтнең, татарның тарихына да тукталып уза. Аның гыйбрәтле тарихына тукталып, ул һәр вакытта да тарихны без белергә, үз тарихыбызны без үзебез язырга кирәк дип әйтү дә, ул безгә ниндидер программ, документ булыбрак ирешә дип әйтер идем мин. Чынлап та, без дә бу уңайдан инде менә төбәктәләрдә яшәүче татарлар да бу уңайдан күп эшләр алып барабыз. Без татар тарихы турында, авыллар тарихы турында, татарның данлыклы шәхесләре турында саллы гына китаплар, хезмәтләр бастырып чыгардык. Һәм бу эш әлеге көннәрдә дә дәвам итә инде. Һәм президентның мөрәҗәгатендә менә безнең дөньяга сибелеп яшәүче татарларның язмышы, аның бүгенгесе һәм киләчәге турында бөтен җаваплылык та Татарстан өстенә йөкләнгән дип әйтү дә менә читтә яшәүче татарларга ул күңеленә сары май булып ята. Чынлап та, безгә дә горурлык хисе уята. Димәк, үзебезнең дәүләтебез бар. Безне телебезне, мәдәниятебезне саклау буенча без Татарстаннан нинди булса ярдәм көтәлә абыз дигән өметтә уята бу безнең әлбәттә. Президентыбыз үзенең чыгышын, күпчелек өлешен алга таба без юлыбызны ничек күрәбез дигән сорауны куя. Ул аны үзенә генә түгел, безгә дә куя. Һәм шул ук вакытта әлеге сорауларга җавабын да бирә. Ул әлеге сорауларга җавапны 11 юнәлештә әйтеп бирә. Билгеле инде биредә ул тарихны саклау, мәдәниятебезне саклау өстендә эшләргә, укытучылар тормышына да, балалар өйрәтүгә, тәрбияләүгә, аларга да зур игътибар бирергә чакыра. Әлеге чыгышта президент шулай ук милләтебезне киләчәктә дә белемле, зыялы һәм тәрбияле халык булып калырга чакыра. Һәм бу уңайдан билгеле инде ул балалар тәрбияләүгә аерым зур игътибар бирергә чакыра да. Чөнки бары тик гаиләдә матур тәрбия алган милләт баласы гына үзенең милләте, үзенең халкы, ата-анасы, нәсел-нәсәбәте турында уйлап яшәячәген искәртеп уза һәр вакыттагыча. Һәм инде шулай ук мәдәнияткә тукталып та, мәдәниятне ул халыкның рухи кизгесе дип атый. Президентыбыз безне менә шушындый Россия дигән зур дәүләттә яшәп, башка халыклар белән аралашып, дустана мөнәсәбәттә гомер итеп, телебезне, мәдәниятебезне сакларга һәм шул ук вакытта башка милләтләр белән дустана мөнәсәбәттә яшәргә дә чакыра.